Хайырлы кешесенмесіз, жұмға күн еңалықлары білен сізні мен Алина Хисматуллина таныштырырмын. Бүгінгі күннің түп темалары. Йортлар түзілді, спорт майданшықлары құрылды, Тукай Ярбой паркым түзіклендірілді. Ринат Абдулин Сидоровкада яшәүче шәһәрдәшләр белән очрашты. Кичә кич 33 яшьлек хатынны машина бәрдергән, авыр тән җәрәхәтләре белән аны реанимациягә озаттылар. Аның җинәргә шансы бар. Чаллыда иң яхшы өстәмә белем бирү педагогын билгеләделәр. Яңа йортлар, спорт майданчыклары төзелгән, Тукай Ярбой паркы төзекләндерелгән. Ринат Абдулин Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр белән очрашты. Исегезгә төшерәм, бу атнада хакимият җитәкчеләре халык белән очраша башлады. Сидоровкада яшәүчеләрне нәрсә борчый, районда нинди үзгәрешләр көтелә, Гүзәл Шихапова ачыклады. 9-нчы мәктәптә Ринат Абдулин белән очрашуга тулы зал җыелган, бер буш урын да юк. Җирле халык район һәм шәһәр тормышына кагылган сорауларны биреп калырга тырыша. Иң мөһим проблемаларның берсе яктырткыч баганаларын урнаштыру һәм юллар. Бистәнең күп кенә урынында җәяүле юллары юк. Я не знаю, как она называется, там по карте, не помню уже, но это возле Биокам магазин. Ну, здесь, наверное, понимают, да? То есть там нет пешеходного перехода, никогда не было. И люди могут там постоянно ходят, они могут ходить только по обочине, и это происходит только летом, ну, когда там сухо. А весной, осенью там грязь, слякоть, зимой там сугробы. Возьмем на заметку обязательно. Везде, где возможно, по финансовым средствам, по всем вот таким жалобам мы стараемся везде делать тротуар. Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр җәмәгать транспортына да зарлана. Чаллыда Сидоровка белән Зәпне тоташтыручы маршрутлар аз. Башкарма комитеты җитәкчесе проблема инде чишелә дип ышандырды. Некоторые маршруты добавим, изменим, мы в курсе. Я думаю, довезем дело до конца. Остановку хлебзавод. Я знаю, получал письма. По весне мы его постараемся сделать нормальную остановку, поставим или новые остановочные комплексы, или предпринимателям каким-нибудь, которые хотят работать, может быть, и они зайдут со своими магазинами, нормальными теплыми остановками, чтобы сделали. Шәһәрдәшебез белдерүенчә, газета битләрендә эскорт хезмәтләр күрсәтүчеләр игъланнар бирә. Моны исбатлар өчен ир-ат мәгълүмат чарасында алып килгән. Вот у меня в руках газета, я вам сейчас передам ее. Хорошо. Объявлений, 8 объявлений. Женщин легкого поведения. Представители прокуратуры здесь есть? Обратите внимание, чем вы занимаетесь? Вы что, крышуете их? Прокуратура хезмәткәрләре бу хәбәрне тикшерергә вәгъдә итте. Гомумән Сидоровка бистәсендә 1 ел эчендә 44 җинаять теркәлгән. Шулар арасында урлау, кул күтәрү, мошенниклык очраклары бар. Нигездә җинаятләрдә алкоголь һәм наркотиклар кулланган кешеләр катнаша. Каждый такой гражданин состоит на конторе органов внутренних дел, а на обслуживаемом административном участке проживает 26 лиц данной категории. Не менее актуальным на сегодняшний день остается вопрос правонарушения, совершенных в бытовой сфере. Очрашу барышында законсыз алкоголь сату очракларында тикшерергә вәгъдә иттеләр. Якын арада башкарма комитет белгечләре автовокзал җитәкчеләре белән очрашырга җыена. Шәһәрдәшләр белдерүенчә, вокзал территориясендә пычрак, юлларны чиста тартмыйлар, сукбайлар йөри. Бу исә шәһәрнең исенә кызыллык китерә дип саный Сидоровка халкы. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Күп балалы гаиләләр поселогында быелда су үткәргеч төзү буенча эшләр дәвам итәчәк. Моның өчен республика бюджетыннан 15 миллион сум акча бүленгән. Авыл халкын су белән тәэмин итү программасы буенча былтыр Подсолнухида 4 чакрым озынлыкта су үткәргеч төзелде. Исегезгә төшерәм, бистәдә 8-10 сутыйлык 2000-нән артык участок бар. Киләчәктә биредә 6 балалар бакчасы һәм белем бирү үзәген булдырырга ниятлиләр. Социаль һәм инженер шелтәрләрне ахыргача башкару якынча 5 миллиард сумга төшәчәк. Сүз уңайыннан су үткәргечләрне быел Суар поселогына да төзиячәкләр. Парк һәм скверларны төзекләндерү буенча президент программасы быелда дәвам итәчәк. Чаллыда ГЭС бистәсендәге пляжга ком китерергә, Тинчурин, Шишкинский бульварларын төзекләндерергә телиләр. Шулай ук быел Азатлык мәйданында зур үзгәрешләр көтә. Дөрес, төзекләндерү 2018 елда гына тәмамланачак. Архитекторлар инде проект өстендә эшли башлады. Шәһәрдәшләр үзгәрешләр булуын телиме, кайда һәм нинди, үзләреннән сорадык.
Бурышларын булса, милекне тартып алачаклар. Шаллы халкының бурышлары 10 миллион сумга җыелган. Булар коммуналь хезмәт, салым һәм башка төр бурышлар. Бүген суд приставы хезмәткәрләре ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектән бурышлары булган машина йөртүчеләрен туктаттылар. Аның нәтиҗәләре киләсе сюжетта. Бүген Шаллы юлында машиналарны бер-бер артлы туктаттылар. ЮХИДИ хезмәткәрләре белән берлектә суд приставлары халыктан бурыч җыя. Беренче туктатылган 2 машинаның йөртүчеләре бурычсыз булып чыкты. Говорят, у меня штраф. Никакого штрафа у меня нету. А штраф за что у вас? Откуда я знаю, что они приписали? Откуда я знаю, что они приписали? Вот сейчас проверили, нет ничего. Я говорю, у вас же должно быть компьютер показывать должен. А я плачу вовремя, я даже быстрее плачу. У меня же на телефон приходит штрафы. Я сразу бегу платить. Әминә Мәскәү номерлары белән теркәлгән машинаның хәлләре чагыштырмача мөшкелрәк. Йөртүченең вакытында түләнмәгән 15 мең сум бурычы бар. Здесь не про машины говорится, здесь страховые взносы. Нет, я не знаю, Звоните ему, сейчас арест машины произведем. Тикшерү барышында йөртүченең әлеге машинасын күптән түгел генә сатып алуы ачыкланды. Машинасын әле исәпкә бастырырга да өлгермәгән. Бурычлар машинаның элекке хуҗасыннан калган. Акчасы булганнар бурычларын суд приставлары туктаткан урында ук түли ала. Түләмәсә бурычлы кеше машинасындагы нинди дә булса кыйммәтле товардан я машинасыннан ук колак кагарга мөмкин. У нас есть квитанционные книжки, есть аппарат. Бездә квитанция кенәгәсе тере акча кабул итә торган аппарат бар, шулай ук карталар ярдәмендә дә бурычларны түләргә була. Суд приставларының ЮХИДИ белән уртак эшләренең нәтиҗәләре дә бар. Мисал өчен Жилкомсервис идарә оешмасы 3 машинаны кулга алган. 1 гыйнварга Жилкомсервис оешмасына халыкның гомуми бурычлары 130 миллион сумга җыелган. Бурыч түләтүнең башка кырысрак ысуллары да бар дип ассызыклар идарә оешмасы вәкилләре. Выполнено более 20. Барлыгы 24 меңнән артык коммуналь хезмәт күрсәтүне вакытлыча туктаттык. 22 984 кешенең утын эздек. 696 фатирга кайнар су килми. 990 фатирда канализация юлын томаларга мәҗбүр булдык. Суд приставлары һәм торак белән идарә итү оешмалары Шаллыда яшәүче бурычларның барысын да әҗәтләрен түләттереп бетерәчәкбез дип шандыралар. Беркем дә качып кутта алмаячак дип ассызыклыйлар. Райнур Агләмтинов, Константин Величко, Яңалыклар. 19 гыйнварда кичке 5ләр тирәсендә Тынычлык проспектында 14нче модельле ВАЗ машинасы җәяүлене бердергән. Хатын-кыз 2 ел уртасында басып торган була. Алдан фаразлау буенча руль артында утыручы 28 яшьлек егет дөрес тизлек сайламаган. Идарәне югалту башта кар кертенә килеп бәрелгән, соңыннан машина җәяүлене бердерткән. 33 яшьлек хатын-кыз светофорның яшел уты кабылганын көткән. Нәтиҗәдә авыр җәрәхәтләр белән реанимациягә озатылды. В результате ДТП пешеход, который находился на разделительной полосе, получил телесные повреждения, была доставлена в БСМП. Степень вины участников дорожно-транспортного происшествия установит следствие. ЮХИДИ инспекторлары руль артында вафат булган ир-атның гәүдәсен табан. Бу хакта Волга автомобиленең җәяүле юлы билгесенә килеп бәрелүен күрүчеләр хәбәр итә. Вакыйга 32:01 йорты янында була. Бәрелү көчле булмый, тик үлемгә китерә. Хәзер аның сәбәпләре ачыклана. Иртәнге 5-тә алкоголь кулланган килеш шәһәр буенча хәрәкәт иткән. Шаллы проспектында инспекторлар тәрәзәләре караңгылаткан, номерларсыз BMW автомобилен күреп ала. Машина хуҗасын пединститут тукталышы янында туктаталар. Инспекторлар ир-ат алкоголь кулланган дип шикләнә. Әмма руль артында утыручы махсус приборга өрүдән һәм медицина тикшерүен узудан баш тарта. Өстәвенә ул руль артында мин түгел идем ди. BMW хуҗасына карата административ материал төзелде. Машина махсус таянкага озатылды. Да нет, конечно, я только прилетел. Я даже билет показывал. Откуда прилетел? Из Москвы. Я живу, проживаю в Москве. Работаю в Москве. В час дня 18 числа. Нам это не интересно же. Нет, конечно. Билет также показал. Час ночи. Час дня. За данное нарушение водителю грозит лишение права управления транспортным средством от 1,5 до 2 лет. Также административный штраф в размере 30 тысяч рублей. Бүген буран, иртәгә салкын, быел кыш үзенең холкын күрсәтергә булган күрәсең. Җылы киемсез дә булмас. Уңайлы, матур җылы баш киемнәрен каян алырга? Киләсе сюжетта. Шаллыда 3 көн дәвамында үзенчәлекле күргәзмә ярминкә эшләячәк. 1000 башлык Россиядә иң зур баш киемнәре күргәзмәсе. Ассортимент зур. Биредә танылган фирмалар товары да, кул эшләнмәләре дә бар. Эконом класстан премиумга кадәр. Күп төрле ташламалар да каралган. На нашей выставке Безнең күргәзмәдә бәяләр төшкән. Мисалга, менә бу мутон берет 3600 сум тора, чәшке берет 4900 сум, кулакчынлы ирләр башлыгы 7500.
Бездә утилизация да бар. Иске башлыкларны өстәп түләп яңага алыштырырга була. Монда төрле зәвыкка теләсәне гардероб, һава торышы өчен баш киеме сайларга була. Үлчәмнәре төрле. Ирләрнеке дә, хатын-кызларныкы да. Классика яратучы туташ ханымнарга затлы чәшке, койракларга төрле төстәге орелат башлыклары. Ярминкәдә дистәләгән формадагы ретрдан алып иң заманчага кадәр төрле стильдәге баш киемнәре тәкъдим ителә. Пришла, но не зря. Выбор большой. Лучше, чем в городе. Нормально. Можно посмотреть, купить. Күргәзмә Яршалдагы Экспо Кама бинасында 22 январьга кадәр эшләячәк. Сезне анда иртәнге сәгать 10-нан кичке 7-гә кадәр көтәләр. Бүген балалар иҗат йортында иң яхшы өстәмә белем бирү педагогы бәйгесе узды. Чаллыда хәзер бу юнәлештә 14 учреждение эшли. Педагоглар саны 1000-гә якын. Бүген исә сәхнәдә аларның иң яхшылары көч сынашты. Бу югары исемне алу өчен нинди сынаулар үтәргә, нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Конкурс финалыннан Римма Әхмәтова репортажы. Сәхнәдә арт-визитка белән 5 финалистның берсе педагог Алексей Кобзарь. Ул балаларны картингка өйрәтә. Укучылары арасында берничә тапкыр республика чемпионнары бар. Техник спорт яшүсмерләр арасында бик популяр. Безнең тренер Кобзарь Алексей Владимирович, ул картингта йөри, ул балаларны ярата, аның җиңәргә шансы бар. Дәрестән тыш вакытта кызыклы шөгыле булса, бала заманның тискәре күренешләренә бирешми. Өстәмә белем бирү педагогының төп бурычы шул. Чаллыда көчле педагоглар күп. Алар арасында бәйге 3 ай барган. Они должны были показать все свои профессиональные навыки и способности. Цель этого занятия была такая, чтобы заинтересовать ребенка, чтобы он пришел в данное объединение дополнительного образования во второй раз и остался в дальнейшем его посещать. Кроме того, была защита образовательной программы. Юлия Анисова Дада балалар сәнгать мәктәбе педагогы, архитектура серләренә өйрәтә. Педагогик стажы 10 ел. Ой, волнительно. Я очень люблю детей. Я люблю свою работу. Люблю их учить чему-то новому, узнавать что-то новое. Өстәмә белем бирү педагогларының һөнәри осталык бәйгесе ел укытучысы Зур республика конкурсының бер өлеше. Быел 8-нче мәртәбә үтә. Җиңүче республика бәйгесендә катнашачак. Һәм ул 14-нче балалар яшүсмерләр үзәгеннән Юлия Крутикова, Адажи бию студиясе җитәкчесе. Иң яхшы педагог акчалата бүләк һәм җиңүчеләр сыйфатына теплоходта 3 көнлек сәяхәт юлламасына ия була. Калган 4 финалист та бүләк алалар. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Салават кубогы 2017 ярышларын үткәрү вакыты билгеле. Быел алар 18 һәм 19 февральдә үтәчәк. Традиция буенча чыгышлар шәһәр ипподромында узачак. Салават ярышлары даими рәвештә 19 ел рәттән үткәрелә. Быелгы ярышның үзенчәлеге шунда, барлык җыелган акчалар Чаллының балалар йортына биреләчәк. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы яңалыгыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз.